Topşuruğumuzni Kitap Açtım sahifesi bilen devam ederiz. İsənmisiz? Яңа татар китаплары белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Академик, элеккеге мәгариф министры Наил Вәлиевнең репрессияләнгән Әхмәтша хәзрәт Исламшинның язмышы китабы чыкты. Басма КГБ архивыннан алынган документларга, дәүләт тарафыннан сер итеп саклана торган материалларга нигезләнеп әзерләнгән. Китап Наил Вәлиевнең бабасы 1950 еллар башында репрессия корбаны булган Әхмәтша хәзрәт турында документаль стильдә язылган. Яңа китап Фәннәр академиясендә тәкъдим ителде. Дәвәтибез төрмәдә утырган икән дип. Дәвәти турында документ җыя башладым. Белдем инде КГБда саклана икән аның эше дип. 80 елның ахырында яза башладым. Менә бу китап минемчә Мен аны просто архивно-следственное дело актарып чыктым, комментарий берип чыктым. Ул беренче китап татар муллаларының репрессиялар турында. Бер нәрсә кешегә зыян китермәгән, дөрес юл белән барган кешене менә алганнар да аны преступник иттеләр инде. Кызыгы шул инде менә без хәзерге замана кешеләре 21 гасырда яшәүчеләр киләчәктә шундый нәрсәләрне тыйырга кирәк. Киләчәк үткәнебездә. Тарих бер кашан да зыянлы булмый, тарихны белмәсәң киләчәгең булмый. Әхмәтша хәзрәт 1920 елларда башка имамнар кебек тикшерүчеләр белән хезмәттәшлек итү турындагы документка кул куйган. Хәзрәт документка кул куйса да, донослар язмаган. Моның өчен тикшерүчеләр аны җәберләргә тотынганнар. Китапта үзәк изгеч вакыйгалар күп. Кул бармакларының кәкрелеге аның һәр бармагын 10-15 мәртәбә сындыру сәбәбе. Шистайдан 2 кешенең доносы нигезендә Әхмәтша хәзрәт Исламшинны 1950 елда 10 елга Кемерово өлкәсенә лагерга җибәргәннәр. Соңрак билгеле булганча, шул тикшерүче язучы Аяз Гыйләҗевне да җәберләгән. Менә бер кичкенә генә шәхеснең язмышын барлау ул безгә зур фаҗиганы күрсәтә бу чиракта. Монда сүз бара бер авыл имамы Әхмәтша Исламшин, безнең академик Наил Мансур улы Вәлиевнең бабасы язмышы турында. Ул 50 елларда репрессия корбаны булган һәм нахакка аны төрмәгә ябып, яла ягып, мәҗбүр иткәннәр үз авылдашларына, фикердәшләренә каршы сүз әйтергә. Ул сынмаган һәм аның язмышы безнең өчен үзенә күрә бер гыйбрәтле язмыш булып тора. Монда Наил Мансур Вәлиевнең зур эшен әйтеп узарга кирәк. Ул үзенең бабасының язмышын күрсәтеп, үзенә күрә безнең илнең язмышын да күрсәтте. Шуның аның язмышы аша без шушы чорның сулышын сизәбез дип әйтергә мөмкин. Тарихка җитдирәк карарга кирәк. Тарихта гыйбрәт бик күп. Тарихтан без өйрәнергә тиеш нәрсәгәдер. Без аны кабатлый алмыйбыз. Без ул хаталарны да, без анда булган уңышларны да кабатлый алмыйбыз. Ләкин без тарихтан һәр вакытта да гыйбрәт алырга тиеш. Татарстан Фәннәр академиясының президенты Мәгъзүм Сәләхов китап авыр укыла, әмма яшьләр аны укырга тиешлеген ассызыклады. Совет тарихын өйрәнү өчен бу бик мөһим һәм кирәкле чыганак. Тарихта беренче тапкыр татар һәм якутларның уртак антологиясе нәшер ителде. Ул татар һәм якут язучылары иҗатын тәрҗемә рәвешендә биргән 2 китап. Анда 20дән артык әдипнең иҗаты тупланган. Әлеге басмаларны тәкъдим итү кичәсе Казанның Ныгай кунакханәсе Тукай залында узды. Бик күп халыкларның, бигрәк төрки тугандаш халыкларның әсәрләре татар теленә тәрҗемә ителеп чыкты. Татар әсәрләре аларның телендә бигрәк тә менә Балкар, Кумык, Ныгай, аннан соң инде Казак. 2015 елда бик зур фестиваль булган иде, поэзия фестивале, шул төрки халык шагыйрьләренең инде. Менә анда якутлар килде, якут сахалар, һәм алар белән без шундый тыгыз элемтә урнаштырып калдырдык. Алар иң беренче булып, әле без теге җиң сызганганчы антология чыгардылар, татар шигърияте антологиясе. Якутлар бит алар төрки халык булса да бездән географиядан шактый еракта урнашкан. Һәм алар менә теге изоляциядә камилләшкән. Аларның телләре архаик, борынгы төрки тел милләре катламнары саклана.
якут һәм татар язучылары дуслыгына нигез электән салына. Хезмәттәшлек үзара мөнәсәбәтләрне ныгыта. Нәшер ителгән җыентыкка 20 татар шагыйренең әсәре кергән. Алар арасында Клара Булатова, Гәрәй Рәхим, Ринат Харис, Рифат Сәлах, Ленар Шайх һәм башка язучылар бар. Проект авторы Татарстан китап нәшрияты мөхәррире Ленар Шайх тамырларыбыз бер. Бер-беребезгә карата кан тартуы да көчле ди. Татар шагыйрьләрен якут теленә тәрҗемә иткән Рөстәм Кажинкин без иң әүвәл дуслык күпере төзедек. Татарстандагы яшь язучылар белән элемтәне ныгыттык. Тамырларыбыз бер булса да авырлыклар бар. Татар телендә булган гыйбарәләр якут теленә туры килми. Шуңа да һәр сүз өстендә аерым эшләргә туры килде. 2015 еллардан бирле ел сайын Якутиядә Бөек кар хәрәкәте дигән фестиваль уза. Безнең урысча әйткәндә Благодать большого снега була инде. Шул конкурска, шул фестивальгә барып, без инде якут әдәбияты белән, аларның шагыйрьләре белән, язучылар белән инде күптән таныш, бер-беребезне беләбез, бер-беребезне тәрҗемә итәбез. 2020 елны Ленар Шайх җитәкчелегендә бер төркем яшь шагыйрьләр, шул вакытта олылар да әлбәттә бергәләп шу татар телендә дә якут поэзиясенең үрнәген тәкъдим иттек. Рөстәм Кажинкин белән Елизавета Мигалкина дигән шагыйрьләрне мин тәрҗемә иттем. Һәм анда да шул якутчасына да минем шигырьләрне берничә шигыремне алып, шулай ук тәрҗемә итеп тәкъдим иттеләр. Якут телендә. Шөкер. Якутия Язучылар берлеге рәисе урынбасары Гаврил Андросов әйтүенчә, якут теленә тәрҗемә иткән антологияны китапханәләргә таратканнар. Димәк, Якутиядә дә татар шигырьләрен укыйлар. Мәңгелек туңлык хөкем сөргән тарафта көн күрүче, кардәш төрки халыкларның хис-тойгылары аша язылган шигырьләр һәркем күңеленә хуш килер дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Исән, имин булыйк.